Bismillahirrahmanirrahim. Зәй игенчеләре дә дога белән икмәк суктыруга кереште. 11 июль көнне алар республикада беренчеләрдән булып уракка төште. Комбайннар гөрелтесе бу көнне Александр Бистәсе авылы янындагы арпа басуында ишетелде. Восток агрофирмасы кырларында эш район башлыгы Разиф Кәрим фатихасы белән башланды. Бүгін ертеңге менә 16-17% арпаның дымлылыгы күрсәтә. Шуңа күрә бүтін үш агрофирмада да агросиланың бүгін көндә старт бирәбез. Алдан фаразлаганча инде примерно 100 000 тонна долайым җыеп алырбыз дип уйлыйбыз. Югалтуларсыз, мотор иттереп эшләп, бүтін эшләребезне вакытында тәмамларга. Район буенча бөртекле культуралар 40 000 гектарга якын мәйданны били. Арпа культурасы 11 000, 17 000 гектарда көзге будай белән арыш үстерелгән. Урып җыю эшендә 50-гә якын комбайн эшләячәк. Ашлык ташу эшендә йөк машиналары җәлеп ителгән. Бу көнне Зәй һәм Зәй шикәре агрофирмалары да урып җыюга кереште. Икмәк булса җирдә була ди халык. Икмәк суктыруны республикада беренчеләрдән булып башлаган районыбыз уңыш күләме буенча да алдынгылыкны бирмәс дигән өметтә калабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.